Исәнмесез балалар, бүген безнең дәресебезнең темасы яшүсмерлек. Син һәм синең яшьтәшләрең яшүсмерлек чоры дигән яшькә җитте. Аннан соң яшьлек киләчәк. Мәктәпне тамамлаганда кеше өлкәннәр тормышында аяк баса. Яшүсмерлек чоры ике этапка, ике төрле вакыт аралыгында бүленә. Кеше яшүсмер бу төркемгә 5-6 сыйныф укучылары керә, һәм өлкән яшүсмер 7-8 сыйныф укучылары. Яшүсмерлек чорын тикмәгә генә кабат туу дип атамыйлар. Кеше балалыктан өлкәннәр тормышына аяк баса. Һәрбер яшүсмернең тизрәк улы кеше булусы килә, әмма өлкәнлеккә күчү чоры тыныч кына узмый. Яшүсмерлек яңа хисләр, кичерешләр, бик тиз үзгәрешән рухи халәтләр барлыкка килү белән бәйле. Балачак артта кала, әмма аның күп кенә сыйфатлары яшүсмернең үз-үзен тотышына саклана әле. Балалыктан чыктым дип уйлап, ул өлкәннәр тормышына кушылып китәргә, күбрәк белергә, гаиләнең тигез хукуклы агзасы булырга тели. Өлкәннәр белән аралашу, моны син үзең дә беләсең, балалар белән аралашуга караганда күпкә кызыграк була ала. Бу чорда организмда җитди үзгәрешләр башлана. Биологик өлгергәнлек юлы, ягъни организмның өлкән булырга әзерлеге тәмамлана. Малайлар һәм кызлар бик тиз үсеп китә. Мөгаен бөтен гомере буена кеше бу чордагы кебек тиз үсми торгандыр. Аның буе ел саен 5-8 сантиметрга арта бара. Ә син кызларның малайларга караганда тизрәк үсүен беләсеңме? Балалар, сез үзегезне мустакыйль дип әйтә аласызмы? Әйдәгез әле шуның хакта сөйләшеп китик. Мустакыйльлек үз көчеңә ышану һәм таныш булмаган эшкә тотынып карау теләге ул. Үзеңдә ярдәмен баш тартырга, аннан соңгы чиктә генә файдаланырга омтылып тәрбияләргә ихтияр көче һәм максатчылык кирәк. Кайбер яшүсмерләр мустакыйльлекне өлкәннәр сүзен тыңламау, һәр нәрсәне үзеңчә эшләргә теләү дип уйлыйлар. Бу дөрес түгел. Яшүсмерләр арасында кайбер өлкәннәргә хас булган гамәлләр, мәсәлән, тәмәке тарту, спиртлы эчемлек куллану, югәнсезлек, хулиганлык өлкәнлек күрсәткечләре булып тора дигән фикер таралган. Мондый фикергә син ничек карыйсың? Кызганыч ки, кайвакыт яшүсмерләр өлкәннәрнең өлкән танышларының начар гадәтләрен кабатларга мөмкин дип исәпләр, төрмәгә, төзәтү колонияларына эләгәләр, наркотиклардан агуланып, пычак яралары алып һәм башкалар һәлак булалар. Мустакыйльлекне булай аңлау файда китерми, киресенчә, яңа башланган тормышларны җимерә. Мустакыйльлек һәр вакыт файда китерәме дигән сорауга хәзер инде син үзең җавап бирә аласың. Әгәр вакытында дөрес карарга килергә мәҗбүр итә, кызыктыргыч нәрсәләргә каршы торырга булыша икән, мустакыйльлек кешенең искиткеч яхшы сыйфаты дигән сүз. Яшүсмерлек чорында дусларча аралашу югары бәяләнә. Дуслык яшьтәшләренең белән аралашырга, вакытны кызыклы итеп уздырырга, яңа әйберләр турында белергә, хыялларыңны белән бүлешергә ярдәм итә. Дусларча әңгәмә күп шатлыклар китерә, уңай тәэсирләр кичерергә булыша. Әмма чын дус булу җиңел түгел. Үзеңдә дуслаша белүеңне үстерү, игътибар, түземлелек, башкалар фикеренә хөрмәт күрсәтә белән сорала. Дустыңның аңа гына хас сыйфатларына аңларга һәм аның фикере белән исәпләшергә кирәк. Һәм ниһаять аралаша белән зур роль уйный. Дусларча аралашырга омтылу шәхеснең яхшы сыйфаты. Төрле кешеләр, якыннар һәм таныш булмаганнар, яшьтәшләр һәм өлкәннәр белән дусларча аралашу шатлык һәм файда китерә ала. Шундый аралашу вакытында кеше әңгәмәчедән генә түгел, үз-үзен дә аңлый башлый, әңгәмә корырга, башка кеше фикерен хөрмәт итәргә өйрәнә. Балалар, бүген без сезнең белән яшүсмерләр турында сөйләшеп алдык. Шуннан белән дәресебезнең теория өлеше тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр